Bundan 4 yıl elek Töbekning Tatar Milliy Madaniy Avtonomiyasi өлкән müftiyati bilan o'zaro xizmatlashish итү турында килешү төзегән иде. Бүгенге очрашулар да шуның кысаларында уза. Бу ике оешма ике тармакта, ике юнәлештә эшләсәләр дә, алар икесе дә бер үк милләткә, татарга хезмәт итә. Шуңа күрә очрашуда сүз дә башлыча милләт хәле, туган тел турында барды. Bu мәсьәләне biz элек тә инде bir шулай иде. Bu kişi sanın olgandan soň birek de ayrıca mühim buldu bu hazır. Tuğanlar, Ramiz Farbaş etti bit, 38 gene gider ol. 38 gene tügel, 38 bin yarım. Halkını yoğalttık. Ulemiz ülkesinde. Nişik yoğalttık indi bizden tuğanlarım ha. Telebizni yoğalttık, şuna göre yoğalttık. Очрашуда чыгыш ясаучылар Ишиев кешеләр бистәсендәге гимназиядә 385 бала татар милләтеннән булса да, анда ана теле укыту бөтенләй оештырылмавы, татар газетасы язучыларының да бистәдә аз булуы хакында борчылып сөйләделәр. Ана теленең хәле гаиләдә дә бик матур түгел. Хәзерге вакытта татар авылларындагы әби бабайлар да үзләренең аныклары белән köbrəgi Rusça söyləşirlər. Dinimizni alıp baro, televizyon alıp baro, bitinisi birge, işlerimizi birge alıp baro, bunlar şu big tekrar işleri. Şunun için biz de bizim halkına anlattık, bir gün indi tağında anlata düştük. Baralarımızga, kartlarımızga, apalarımızga, aldığı yıllarında şuşulay televizyon anlatmışa, televizyonu balalarımızın köbrək tatar tiline öğrettiler. Şuşunday aktiv işlerimizni işlep baro, big de hayırlı işlerimizden sanala dinimizde de. Чордаклы бистәсе мәдрәсәсендә район башлыгы катнашында узган очрашуга төрле елларда район предприятиеләрендә һәм авылларында җитәкче булып эшләгән хезмәт ветераннары һәм авыл имамнары чакырылу иде. Вы все здесь, кто собрались, вы лидеры общественного мнения, так как по-доброму вас многих называют бабай. Это же не просто. И даже в самые сложные времена именно от вашей жизненной активной позиции зависит стабильность нашего общества. Ульян шәһәр янәшәсендә генә урнашкан Чардаклы районында 10 меңгә якын татар гомер итә. Берничә татар авылда бар. Үткән елны бик матур ел булды. Сабан көне үткәрдек, зур чаралар үткәрдек. Татар теле һәм мәдәният көннәре шундый мероприятиялар үткәрдек. Булыштылар һәр берсе монда утырган халык. Алар күп эш эшләгән район için dərəcələri zor, onlar bugün bunda oturarlar. Dürüstən də Çardaklы татарлары milli һәм dini эшләрдә һәр чак зур активлык күрсәтәләр. Бу елда өлкәдә беренчеләрдән булып, җирле автономия каршында Аксакаллар шурасы оештыру турында карар кабул иттеләр. Аңа рәис итеп районда абруйлы кеше зак еллардан бирле татар автономиясын җитәкләгән Җәмил ага Хакимовны сайладылар.